Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Идел Кыямов. Сентябрьнең 10-сыннан 12-сенә кадәр Татарча диктант дип аталган дөнья күләм белем тикшерү акциясе узды. Әлеге чара ел саен бер юлы Татарстан, Россия күләмендә һәм дөньяның төрле шәһәрләрендә уздырыла. Татарча диктант акциясендә хәбәрчебез Алия Галиуллина да катнашты. Шишмән ничек җыр булды дип аталады. Бүген шушы әсәрдә бер кечкенә генә үзек тәкъдим итәбез. Акция татар теленә һәм мәдәниятына игътибарны җәлеп итү, тел белемен тикшерергә мөмкинлек бирү, туган телгә карата мәхәббәт уятуга юнәлтелгән. Быел татарча диктант акциясе 6-нчы тапкыр үткәрелә. Менә без инде милләт дигәндә иң беренче татар милләте турында әйтәбез инде халыктан да менә язар өчен, укыр өчен, фикер йөртер өчен, сөйләшер өчен безгә барыбер белем кирәк. Татар телен уку, татар әдәбиятында сөйләшү бик мөһим. Менә диктант дигәндә ул һәр вакытта да шуны да күрсәтә белә. Акцияның төп мәйданчыгы филология һәм мәдәният ара багланышлар институты. Диктантны Россия Федерациясе төбәкләре чит илләр, Татарстан Республикасы оешмалары тарафыннан булдырылган мәйданчыкларга килеп, diktant.tatar сайтына кереп онлайн рәвештә язу мөмкинлеге тудырылган иде. Әлбәттә, бу шара халкыбызны берләштерә. Менә игътибар иткәнсездер, һәрбер аудитория шәһрем тулы һәм шулай ук безнең төбәкләрдә дә, чит илләрдә дә татар оешмалары тарафыннан, Дөнья татар конгрессының татар оешмалары тарафыннан оештырылган әлеге акция, ул инде әлбәттә билге өчен генә түгел, яисә катнашу өчен генә түгел. Бу халкыбызны һәм татар дөньясының нинди киң колаш белән, киң күләм белән шара уздыра алуының дәлиле булып тора. Диктантны Россия Федерациясе төбәкләре өчен Фирдүс Гыймалдинов, чит илләр өчен Фәнис Җиһанша, Татарстан һәм Башкортстан республикалары өчен Фуат Галимуллин онлайн рәвештә укыды. Нәтиҗәсеннән бигрәк, минемчә, халыкның шушы диктантка игътибары, аны телебезне ярату итеп күрсәтүе һәм инде әлбәттә елдан елга аны безнең халкыбыз үзе әйтә, очрашкан вакытларда менә безнең тәҗрибәбез арта. Быел узган елга караганда уңышлырак яздым кебек дип әйтәләр. Татарстанда һәм чит илләрдә акциядә катнашучылар күренекле татар язучысы, фольклорчы Гомәр Бәшировның әсәреннән алынган өзекләрне, Россия регионнарында яшәүчеләр исә татар язучысы Ибрахим Салаховның әсәреннән өзек язды. Үзебездә менә шаккатып торабыз, чыннан да акцияның географиясе буенча шул кадәр киң җәелгәне. Бу чыннан да шундый матур чара. Без инде аны акция буларак башкара башлаган идек. Акция буларак уздыра башлаган идек. Хәзер ул чын бәйрәмгә әйләнеп бара. Чит ил татарлары татарча диктантка җыелган сайын бәлеш пешерә, мәсәлән, ахырда. Шуннан төбәкләргә килгәндә татар мәктәпләре һәм әлбәттә татар телле филологлары, тел белгечләрен популярлаштыру форсатыннан оештырыла. Акциядә татар телен башлангыч, уртача һәм иркен белү дәрәҗәсендә катнашу каралган. Диктантны филология өлкәсендә танылган галимнәр тикшерә. Нәтиҗәләр чара узганнан соң 30 көн эчендә diktant.tatar рәсми сайтында урнаштырыла. Алия Галиуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Татарстан китап нәшриятыннан яңа проект әдәби автобус Казан урамнары буенча йөрде. Акциянең кызыклы мизгелләре хәбәрчебез Айзилә Батырханова әзерләгән видео язмада. Казандагы беренче маршрут буенча җәмәгать автобусы гадәттәгечә елга портыннан юлга кузгалды. Бәйрәмчә бизәлгән транспортның юнәлеше шул ук калса да, бурычы көн дәвамында пассажирларны татар әдәбиятына якынайту. Бу проект турында берничә ел дип әйтсәк тә уйлап йөрдек. Бу проект кирәклеге турында инде без язучылар союзы белән дә аралашкан вакытта, АТП җитәкчелеге белән дә аралашкан арада шушы проект турында күп кенә сөйләштек, күп кенә әзерләндек, шактый гына бик зур әзерлекле эшләр алып бардык. Һәм инде менә ниһаять бүген маршрутка чыгабыз. Инде менә безнең фикеребезчә, халык бу проектны матур итеп кабул итәр һәм киләчәктә дә бу проект дәвам итәр дигән өметтә калабыз. Әдәби автобусның беренче кунагы Татарстан язучылар берлеге рәисе Иркаил Зәйдулла пассажирлар белән аралашып, аларга үзенең иң матур шигырьләрен яңгыратты. Беренче ел эчендә китаптан читләшү башланды, бизү. Шуңа күрә менә бу әдәби автобусын җибәрү Казан буйлап. Ул инде минемчә ниндидер бер яңалык. Әдәбиятка
münasebetini kütmeler üzertip bulmasmı deganimiz bilen, kitapka yalan muhabbetini uyatıp bulmasmı deganimiz bilen, şuna göre qarıyıq neticesin. Автобус ишекләре ачылуга халыкта бераз гаҗәпләнү булса да, бу караш тиз арада елмаю белән алмашынды. Шада, конечно. Бик молодежька бик кирәк бер ул. Потому что сейчас бик эс укыйлар. Бик шаты, бик күңелле. Халыкның үзе белән халык йөргән җирдә булу. Инде автобусларда иң гади халкыбыз, иң гади укучыларыбыз. Шуңа күрә менә иң гади укучыларыбызга якынаю итеп кабул итәм. Күренекле шагыйрьләрнең әдәби әсәрләрен тыңлау мөмкинлеге белән бер рәттән әдәби автобуста сәүдә мәйданчыгында оештырылган иде. Менә әлегенә Нәбирә Гыймаддинованың китабын алдым. Аның иҗатын бик яратам. Менә соңгысында да әле Казан утларындамы, кайсыдыр журналда менә әлегенә укыдым бер әсәрен укыдым. Аны бик яратам. Шуңа күрә сатып алдым. Әдәби автобуска утырып эшкә бару һәркемнең кәефен күтәреп, һәркемнең күңеленә хуш килде. Азия Батырханова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Тотар матбугаты ниләр яза? Бу турыда журналист Миңназим Сәфәров күзәтүе. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүебезне дәвам итик. Дәва кирәк дип сөрән сала үзенең беренче битеннән Ватан Татарстан газетасы. Баксаң, авыл медпунктларында эшләргә кеше табылмый башлаган икән. Ул яшьтәге фельдшерлар ялга чыгып бара, ә яшьләрнең шул акчага көн дими, төн дими авыллар арасында йөрүселәре килми. Югыйсә Татарстанда ФАП дип аталышы заманча пунктларда төзелде бит инде. Ләкин шундый ук эш өчен калада 2 мәртәбә күбрәк хезмәт хакы түлиләр. Татарстан президенты урыннардагы җитәкчеләргә кичекмәстән чара күрергә кушкан. Газета журналисты ул чараларның нинди булуын да ачыклап киткән. Шул ук Ватан Татарстан газетасында басылган ялкаулык турында балладан укыгач, үземә дә уңайсыз булып китте. Чыннан да ялкау икән бит без. Һаман да хөкүмәттән нидер өмет иткән хәлдә эш тиен түли торган эшебездән канәгать булып зарлана яшәүебезне дәвам итәбез. Ә нишләргә соң дигән сорауга җавапны үзе дә авылда яшәп ятучы абруйлы публицист Рәшит Фатхрахманов язмасын укып чыкканнан соң табасың. Татар матбугаты алга табада дөньяга күзебезне ача торган язмалар бастырып сөендерсен иде. Синбикә журналында инде ничәнче кабат финанс пирамидалары тузагына эләгеп, барлы юклы акчасыннан колак кагучыларны кисәтергә теләп инде замана Буратиналар исемле язма бастырып чыгарган. Әлеге дә баягы эшләмичә генә могҗиза булыр, кайдандыр истән байлык ишелеп төшәр дип ышанучыларга танылган икътисадчы, университет профессоры Марат Сафиуллин дәрес биргән. Әмма бу дәресне үзләштерергә теләүчеләрнең күп буласына күңел ышанмый. Без бит могҗизалар кырында яшәргә өйрәнгән кавым. Аның каравы без җырманга мөкиббән. Ә бит җырларның сүзләре дә, кии дә җаннарны актарып ташлый торганнары бар. Шундый бер җыр тарихы турында атаклы скрипкачы һәм композиторыбыз Фуат абый Абубакровның истәлеген бастырган Сөембикә. Күңелгә тия торган язма килеп чыккан. Казан утлары журналының сентябрь саны күп санлы әдәби премияләр иясе, танылган шагыйрә Луиза Янсуар шигырьләре белән башланып китә. Шигырьләре гади генә түгел, сискәндереп җибәрә, уйланырга мәҗбүр итә торган шигырьләр. Шагыйрә, прозаик, галимә, шулай ук әдәби премияләр лауреаты, күп санлы китаплар авторы Рифа Рахман үзенең Татар кызы романында ирләр белән иңгә тырып тормыш тарткан татар кызы кем син? Нинди син? Гасырлар яшәгән тирәлегең ничек үзгәртте сине? Ниләрдән рухыңны сындырмаслык кешеләр аласың? Дигән мәңгелек сорауга җавап эзли. Без аның белән бергә тормыш җавапларын эзлик. Уйланыйк һәм уяныйк дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Камал театры янындагы мәйданчыкта берсеннән-берсе әһәмиятле күркәм чаралар уза. Шушы көннәрдә үткәрелгән мәдәни мозаика фестивале моның ачык дәлиле. Тулырак мәгълүмат Искәндәр Гыймалтдинов репортажында. Татар милләтенә тагын да якынрак булсагыз килсә, мәдәни мозаика фестивале сезнең өчен. Татарстан, данлы республика, сокланырлы güzel şiirimsin, sıyrılgansın nişe millet halkın. Сәхнәдә Рәсәй халыкларының фольклор коллективлары һәм аерым башкаручылары чыгыш ясады. Безнең ансамбльгә инде 8 яшь. Шулай биеп йөрүем миңа көч бирә һәм яшь чагыма кайтара. Минем шулай ук яшь каласым килә. Бию ул яшәү. Мәдәни мозаика фестивале Рәсәйгә бик кирәк. Чөнки монда бик күп милләтләр яши. Шулай итеп, без гаилә икәнебезне күрсәтәбез.
Шулай ук фестиваль мәйданында 3D фотозонасы эшләде. Хәтта төрле милләт халыкларының киемнәрен кию мөмкинлеге дә бар иде. Миңа мондай фестивальләр бик ошый. Мин яратам шундый фестивальләргә җөрергә. Мин монда килгәч тә инде беренче ракта күп дусларны очратам, чөнки минем дусларым да шундый яратучы, шундый фестивальдән йөриләр монда. Яраткан артистларымны күрәм, аларның җырларын тыңлыйм. Мин монда үземә бол сатып алдым. Бол инде ул теге балкытларныкы мондый бол түгел. Тагын сатып алдым. Төрле украшениялар агачтан ясалган, чөнки безнең монда бик остасы мастерлар үзләренең эшләрен куйганнар. Милли эшләнмәләр һәм этномаркет ярмаркасына беркем дә битараф калмады. Бар эшләнмәләр кулдан ясалган һәм барысы да милли орнаментка нигезләнгән. Мин үзем генә шул әйберләрне эшләмим. Минем әнием дә тегә. Без милли әйберләрне җыябыз. Костюмларны без кул белән тегәргә уста. Тагын без эшлибез хәсәтләрне. Ул образцлары ята Казанда, Национальный музейда ул ята. Без менә шул әйберләрне 2 ел эшләп торабыз Казанда. Без әле тарихны бүгенге көнгә алып килдек. Әлбәттә, милли киемнәр дә заманча модага да туры килә ала. Фестивальдә мода күрсәтү мәйданчыгы да булды. Анда 21 гасыр кешесенең милли киеме яңача тәкъдим ителде. Әлбәттә, без үзебезнең тарихыбызны беләбез. Атрибутларны хәзерге модада кулланабыз. Без теккән киемнәрне бар милләтләр дә кия ала. Камал театры мәйданында үткән фестиваль тамашачыны милли асылыбызга якынайта. Искәндәр Гыймалдинов, Ирих Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, без сезнең белән саубуллашабыз. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.